Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты инде 6-нчы тапкыр дин әһелләре форумын оештыра. Быелгы форумга дин әһелләренең саны 900-дән артып киткән. Елга башы Шишмәдә булган кебек, һәр зур чара кичкенә киңәшмәләрдән башлана. Милли тормыш һәм дин дип исемләнгән 6-нчы Татар дин әһелләре форумында журналистларны җыеп мәгълүмат җиткерүдән башланып китте. 914 делегатларының 870-і ират, 44-і хатын кызлар. Бу әлбәттә инде безнең мөгаллимәләр, журналистлар, диния нәзарәте хезмәткәрләре дә бу санга укышулар кергән 4 секция утырышы була. Һәр бер секцияның исеме генә түгел, җисемендә эштәлеге дә бүгенге дин әһелләре арасындагы актуаль мәсьәләләргә багышлана. Ул елдан-ел үзгәрә бара, елдан-ел ниндидер тирәнрәк, мәгънәлерәк сорауларны күтәрәләр. Дин өлкәсендә баш-баштаклык булса, тәртип булмаса, безнең бернинди дә алга китешебез, милләтнең үсешендә алга китешебез булмаячак. Беренче көнне дин әһелләре секция утырышларында эшләде. Ислам һәм татар дөньясы үсешнең концептуаль нигезләре концепциясен тормышка ашыру программасы. Татарларда дини йолалар һәм бүгенге җәмгыятьтәге тормыш, мәктәп һәм дин, татар халкында дин һәм милли үзаң мәсьәләләренә багышланган чыгышлар тыңланды. Ә без һәр секция утырышына кирип фикерләр җыйдык. Бу секцияның бүгенге көндә без 2 ел элек кабул иткән идек инде ул концепцияны. Ислам дөньясы һәм татарлар дигән концепция. Хәзер менә бил аңар өстәле инде социаль доктрина, Россия мөселманнарының социаль доктринасы. Менә шушы 2 мөһим документны карауга багышланган секция булачак, беренче секция. Якутиядан килдем. 8000 чакрымнан һәр мәчетләребез бар, иншалла. Мәчетләргә йөрергә генә кирәк. Йөрергә мәчетләребез, менә шушы Казанда без сокланабыз инде Казанга 59 мәчет. Татар, башкорт халкы үз телен онытмасын. Үз телен онытмаса, историясын онытмаса, диндә булсак, әлхәмдүлилләh яшәячәкбез бу шушы дөньяда. Иң мөһиме телне онытмаска кирәк. Без үзебез ерак җирдә дә булсак та, күреп торасыз, тазарча сөйләшәбез. Максаты бер телебез, чтобы бездә дә анда мусульманнар күп яши, чтобы аларның тагыда дәрәҗәсен мусульманлык, дин, иман тазартыр өчен. Пенза өлкәсендә 53 мәчет иде. 7 июньдә тагы 2 мәчетне урта ләзәндә ачтык. Бу шарашуны көтеп алабыз. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу әйткән, үзара аралашыгыз, аралашсагыз йөзегез нурлы булыр, калбыгыз чиста булыр, ризыгыз киң булыр, арагызда дуслык артыр дип. Менә социологик тикшерүләр бар бит инде. Шул тикшерүләр буенча бер фикердә булган 200 кеше бөтен халыкны үз артыннан ияртә ала икән. Менә бу форумга инде 900 имам чакырылган. Менә ул бит инде 900 имам бүген бөтен идеология юк. Алар бөтенесе бер ноктага сукса, алар бит инде халыкны рәхәтләнеп үз артыннан ияртә ала. Менә безнең шул бүген иң җитмәгән әйберебез бердәмлек, дуслык үзара, бер-беребезне хезмәттән хөрмәт итә белмәү. Менә шушы очрашулар, менә шушы кимчелекләрне йомшартырга, безне берләштерергә ярдәм итсә иде дип калам инде. Шиһабетдин Мәрҗани хәзрәтләр әйткән шәй бер диндә юк, әмма динне саклый. Берсе милли тел, берсе милли кием, берсе милли горыф. Менә бу бигрәк тә без милли ашчылык һәм дини ашчылыкны тәшкил иткән дәүләттә, урында яшәгәндә бигрәк тә мөһим бу әйбер. Төрле темалар сөйләшелә, һәм дә бер-беребез белән фикерләребезне алу. Мәсәлән, бездә Саратов өлкәсендә, әлхәмдүлилләh, хәзерге вакытта үзебезгә инде бирделәр лагерь, һәм дә шушы лагерьда без балалар тәрбиялибез. Һәм хәзерге тема безнеке дини йолаларны саклау һәм үстерү. Әлбәттә бездә дини йолалар саклана, балаларыбыз да үсә. Күп балаларыбыз хәзер безнеке мәдрәсәләргә чыкты, күпләресе имам булып эшлиләр. Нәрсә укытабыз? Мәчетләрдә, мәхәлләрдә нинди белем бирелә? Шул ук мәдрәсәләрдә һәм югары дини уку йортларында нинди проблемалар бар? Чөнки бөтен төбәктән килгән хәзрәтләр, килгән имамнар шул ук мәчетләрдә укыта торган абысайлар, алар өчен бу бик яхшы тәҗрибә булачак. Алар нинди китаплар чыга, нинди инде кайдан укырга була икән бөтенсен күрәләр. Менә бергә җыелышкач.
2017 ел татар дөньясы өчен, тарихы өчен, татар китабының тарихы өчен бик истәлекле ел булачак. Чөнки менә 2017 елда 220 ел туа Россиянең императоры Павел I татар типографиясын ачу турындагы указга кул куюына. 1801 елда беренче китаплар басыла, 7 китап басыла. Һәм шул 7 китапның берсе Россия мусульманнарының беренче муфтие, Оренбург дини идарәсенең рәисе Мөхәммәтҗан Хусаиновның китабы була инде. Ул китап 1802 елда шушы Казан типографиясында басылып чыга. Бу 4-нче секция Дин һәм миллион дигән секция. Белгілі біздің мұнда төп сөйләшүләр кайтып кала башлады туган телен саклауга. Кысқанча каршы читтән килүчеләр дә, Татарстан ичендәгеләр дә шушы тел тирәсендәге вазгыятны начар дип саныйлар. Бердәм дәүләт экзамен бер генә телдә бирүне кертүдәген. Аннан соң ата-аналарның психология үзгәрешләре дә. Аннан соң шартлар булмауда барысы да тескәре нәтиҗәгә китерә. Шуңа күрә автоматик рәвештә безнең повестканы төшеп калган милли университет мәсьәләсе тагы килеп туа. Безнең секция табыр күтәрелгән әйбер ул дини оешмаларны бердәштерү мәсьәләсе. Ягъни бердәм югары дәрәҗәдәге бердәм мөфтият булдыру Россия буенча, чөнки сәясәт алып барган вакытта кешеләр берләшкән булса уңышлырак була. Мондый форумда мин үзем беренче тапкыр, ысындапта бу форум миңа бик охшаны, бик әйбәт әзерләнгәннәр, бик күп белемнәр дә бирәләр. Һәм ошо форумда үзебезнең республика Башкортстанда үткәрелгән эште күрһәтергә ныгыштык инде. Бүгенге көндә исправительный колонияларда республика Башкортстанның 16 молельный комнаты эшләй. 3 мәсҗид төзелгән. 6-нчы Бөтен Россия татар дин әһелләренең милли тормыш һәм дин форумының пленар утырышы Корстон комплексында узды. Форум кунакларын минем гаиләмнең Шамайлы дигән күргәзмә каршы алды. Монда Татарстанның төрле районнарыннан җыелган 100дән артык Шамайл тәкъдим ителгән. Хәзерге вакытта Диния нәзарәте тарафыннан ясалган акция минем гаиләмнең Шамайлы. Ул да булса безнең урта буын һәм дә яңа буынга күрсәтелүче чара. Чөнки хәзерге вакытта безнең әби-балаларыбыз белә Шамайларның ни кадерлеген, аның ни байлыгы бар. Ә менә безнең әтиәниләребез һәм дә булса безнең яңа буыннар аның турында белми. Һәм менә бу акция ул да булса күрсәтер өчен һәм дә Шамайларның иң шундый милли байлыкны яктыртучы техника турында сөйләүче акция. Һәм шулай ук безнең бу акция белән әйтәсебез килә. Без шушы Шамайларны бик матур бүләк итеп тә бүләк итә алабыз бит. Чөнки менә шулай ук әти-әниләр үз балаларына никах көнендә, туй көнендә бүләк итсәләр һәм башка кешеләр юбилейларга бүләк итсәләр, миңа калса бу бик әйбәт булыр иде. Һәм шулай без Шамайларны үзебезнең халыкта янәдән торгызыр идек. Әлбәттә мусульманнар бер-беребезнең үрнәк, хәерле, яхшы булган эшләребез белән аралашып, уртаклашып хезмәт итә торган булсак, Алла кушса, безгә бердәм булып, бер фикердә булып амал кылырга җиңелрәк булыр иде дип өмет итәбез. Бugünkü көндә безнең Аллага шөкер 50гә якын мәхәлләбез һәм дә теркәлгән 42 мәчетебез хезмәт итеп килә. Шулай ук бugünkü көндә дә шул мәчетләрне дә хезмәт итеп килгән имамнар белән бу форумнарга күмәкләшеп килдек. Аллага шөкер, безне кабул иткән Татарстанга олы рәхмәт. Biz Sever ягынан Ямал-Ненецкий автономный округынан килдек. Бу форум буенча әйтәсе килгән сүзем, бу безнең ил өчен, безнең милләт өчен бик кирәкле форум. Татарстан дәүләте, аның җитәкчелеге халкыбызның дини тормышына зур игътибар бирә. Елдан-ел безнең форумларыбызның оешканлыгы да, сыйфаты да, эчтәлеге дә үсә бара. Моны саннар да бик әйбәт күрсәтә. Беренче форумда 700 кеше катнашкан булса, быелгысына 950 дин әһеле килде. Халкыбызда борын-борыннан хәзрәтләргә карата юккалына олы хөрмәт сакланмаган. Кешеләр сездән һәрвакыт иманлы сүз, үгет нәсихәт көтә. Авыл шәһәрләребездә абруйлы, дәрәҗәле дин әһелләренең булуы тормышка олы бер мәгънә, яшәешебез
яшәешебезгә тотрык булып өстәйбез. Быелгы форум инде бу белгәнегезчә 6-нчы тапкыр үткәрелә. Милли тормыш һәм дин исемле форум. Беренче санын 2010 елда узган иде. Халык санын алыр алдыннан шулай итеп мөфтиләребезне, имамнарыбызны Казан шәһәренә беренче тапкыр җыйдык. Һәм инде бу ел саен үткәрү гадәткә кирип китте. Ул инде әлбәттә президентыбызның хәйр фатихасы белән үткәрелә ел саен. Бу имамнар форумда хатын-кызлар нишле дип әйтер кемдә булса. Но бит безнең регионнарда милли мәдәни чараларны дини чаралар белән бергә үрелдереп барырга тырышабыз. Һәм безнең бөтен эшебездә, мәсәлән, бездә Низтүбән Новгородта бөтен эшебез диния нәзарәте хезмәткәрләр белән бергәлектә бара. Без беркайчан да үзебезнең хәзрәтләрнең фатихасыннан башка эшне башламыйбыз. Аларның үгет-насихатларынан башка без берни эшләмибез. Безнең бөтен чараларыбыз нәкъ алар белән бергә үрелеп бара. Үзем дә быел килгәндә уйлаганым, тагын инде нәрсә сөйләргә була, нинди ул милли тормыш, милли мөхит һәм дин тагын сөйләнгән, әлбәттә инде ул тел проблемасы бар, кемдәдер матди проблема мәсьәләләре бар. Ул елда бер кебек. Ләкин тормышыбыз үзгәрә, заманыбыз бер булса да, еллары төрле. Иң зур проблемаларның берсе имамнарыбыз вәгазьләрендә рус теленә күчә башлады. Әгәр дә без бүгенге көндә чисто теоретически әйтәбез, имамлар татар булырга кирәк. Насрулла мәдрәсәсенең башка мәчетләрдә татар түгел имамлар. Кайдан аларны алырга? Әгәр дә без бүгенге көндә укып чыккан имамларны эшкә куюдан куркабыз. Менә Татарстанда мин беләм дисе, дистәләгән имамлар бүгенге көндә. Менә дигән имамлар. Алар эшен йөриләр. Тубыл шәһәрендә, Төмән өлкәсендә бөтен вәгазьләр, дәгъвәтләр без татар телендә, Себер телендә үткәрәделәр. Тубыл шәһәреннән, анда авылдан исем Олы Иршак авылы. Русча ул Иртишатский йорты була, бездә анда иске мәчет бар. Ул хәзер эшләмәйде, аны реконструкция ала бирсә була. Без елларда йөрибез, безнең эшләребез, үзебезне общинабыз, авылда мәчетләр салабыз, шундый хәлләрдә, шундый эшләр белән йөрибез, безнең антениятләр ала бирсә. Менә безнең инде Алла юлында без, әтиләребез, әниләребез, уллар, уланнар, шулай безнең интегрәткә каныбызда. Biz adım bileşeyiz. Мен 7 бала анасы. Безнеке балалар бәләкәй вакыттан инде как намаз укыйлар, ураза 7 яшьтән уже тоталар. Минеке кызым монда Мухаммадиевна мәдрәсәне бетерде Казанда, хәзер КФУда укый психологка. Икенче малаем тоже мәдрәсәдә чил укып чыкты инде. Авылыбызда 2 мәчет, бездә татар телендә укытыла мәктәптә. Безнең авыл хәзер тора нәрсә белән? Шул безнең яшьләребез киткә киткәннәр, безне поддерживать итеп торалар. Калган авыл халыгыбызда үзләренең бердәмлеге белән, дин юлы белән барып, ихласлык алып, бергәлеп, шулай эшләп, авылны югалтмаска дип уйлыйбыз. Бу көнне милләттәшләребез шатлык куанычларын да җиткерде, үзләрен борчыган мәсьәләләрне дә яшермәде. Безнең менә Свердловск өлкәсендә 6 муфтият булды инде. 5 тә түгел, 6 инде. Урап карагыз. Кайсы авылга менә хәл без салабыз мәчет авылда. Түгел икенче муфтият килде. Тагы салыгыз диләр. 500 кешегә 2 мәчет бу зур бит ул. Ярар без инде кара имамлар. Без күтәрәбез генә яңа мәчетләр, яңа хәбәрлекләр. Уку яңадан кырабыз. Но бу хәл менә үстә бара. Ни өчен кирәк? 6 муфтият уйлап карагыз. Нәрсә өчен кирәк бу? Кемгә кирәк? Булсын бер Чиләбе өлкәсендә 100дән артык мәчетләр безнең, эшләр Аллаһка шөкер, эшләр бара. Үрнәк белән балаларны тәрбия кылырга кирәк. Балаларга әйтеп булмый, мәчеткә йөрегез, намаз укыгыз, ураза тотыгыз дип, үзебез ничек менә эшне алып барабыз, балалар бездән күчереп алып баралар. Пленар утырыштагы чыгышларда дини тормыш халаты, милли тәрбия, уку-укыту системасын камилләштерү, дөрес итеп куллану, татар халкының милли һәм дини үзбилгеләнүе, дини мәгариф, мәчетләрдә татар теленең роле һәм башка мөһим проблемалар күтәрелде. Бу форумнарда әлбәттә үзеңә бик күп мәгълүматлар аласың, бик күп матур сүзләр. Менә хәзер генә Җәлил хәзрәт Фазлыев чыгыш ясады, аның бик ошады миңа Ризаетдин Фәхретдиннең сүзләре. Гаиләдә дини тәрбия булырга тиеш инде.
Пленар утырышның беренче өлешендә кайбер имамнарны Бөтендөнья татар конгрессының мактау грамоталары белән бүләкләү каралган иде. Biz Eski Kulatka rayonu Müslümanları her vakit daimi rəvişdə bu forumda küp delegasiya bulub qatnaşabız. Hem bu forum bizə küp qeybərət birə. Bizim Eski Kulatka rayonunda 27 məscid hər avulda bir hətta 2 məscid işləb gələ. Alar daimi rəvişdə Müslümanlar ciyinib qeybərətlərini qılalar. Hər məscid qarşında cümğa məktəbləri işləyir. Naşalıdan tutundum. 6-cı yıl indi şu forumga biz участвовать итәбез. Бик рәхмәт үзегезгә. Әләзәне biz инде безнеке бөтен Россияга билгеле, Европада андый авыл юктыр бездә. Төзелешен. Әләзәнне почти что мин ярты әләзәнне үземнең кулым белән төзедем. Миңа биргән Ходай Тәала биргән миңа зиһен и Ходай Тәаланың әмере белән биргән миңа белем. Bir ni ukamışa 70 yıl önce üzüm biz barça neden tüzüdüm. Ben Tatar Dimeş oğluna. Yaşlar yürüyor musun maçta? Yaşlarda kartlarda 50'ye kadar 4 şehirgen bulsak hazır onun bir kadar gittiler. Din şeye bara. Hayırlı gün, ister misiniz varlığınızda da? Pek zor rahmet olsun. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Hürmetli forumda qatnaşuvchilar, qonaqlar, sizni chin ko'ngildan Tataristonimizda, Qozonda ko'rishga bek shod. Biz o'zimizning millatimizning kelajagi to'g'risida сөйләшәбез. Tilimiz, yoshlarimiz to'g'risida сөйләшәбез. Nechuk бүтән dinlar bilan әңгәмә uyushtirishga, ул мәсьәләләрне сөйләшәбез. Әлбәттә biz bugungi kunda bek zo'r kish. Ул bizdan birdamlik, bir-birini тыңлау, ортак фикергә килү, ул бик кирәк әйбер. Безнең президентыбыз Владимир Владимирович Путинның кушуы буенча стратегический группа тізілді. Анда 28 елден 33 политик ішіті біздің елден де көрнеклі кішілеріміз бар. Һәм бұл группа біле ішітерге миңа қошылған. Әлбәттә, біз Россияда 20 миллиондан артығырақ мұсылман деп саныйбыз. Dünya күләмендә ул миллиард 700, менә әле біз fikir alıştık. 2 milyardqa yakın Müslümanlar var. Elbette bu bek zor kiş. Biz Россия Müslümanları dünyadan ayrılırga tiyиш түгел. Şol şakta bu problemalar İslam dininden indir pişarak yağı. Ol problema bizning barımız içinde var. Elbette biz birden bulsak, eğer de bizning fikirlerimiz dürüst bulsa, bu meselede de biz bulgan problemalarını hem nişikalarını şişəbiz, biz alarını сөйләшергә тиеш. Qozonda менә сезнең белән бергә очрашып сөйләшү безнең өчен бу бик дәрәҗәле эш. Безне бүген бергә җыйган Аллаһ Субханаһу ва Таалагә барча мактауларыбыз булсын. Россия төбәкләреннән татар имамнарын Казаныбызга чакырып китерүчеләргә Аллаһ Тааляның рәхмәтләре яусын. Җыен безне берләштерә торган бер күркәм шара. Җыенда үзара аралашып, фикер алышабыз, тәкъдимнәр ясыйбыз, һәм тәҗрибә уртаклашабыз. Сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә "Әл-муъминун кабина вахид, яшудду ба'духум ба'да." Муъмин өчен бина кебек, бер-берсен ныгытып тора. Без дә бер-беребезне эшләребез һәм сүзләребез белән ныгытып торабыз. Менә шушы ныклыкны алга таба саклар өчен биредә сөйләгән әйткән сүзләрне гамәлләр белән дә ныгытсак, тормышка ашырсак, иншаллаһ, тагын да файда булыр. Бу ел Татарстан мөфтияте тарафыннан татар дин галимнәре елы буларак уза. Мөхтәрәм җәмәгать, шул ук вакытта онытмыйк, гыйлемне бала чактан үзләштерү җиңел. Шуңа күрә дә дингә, әхлакка балаларны өйрәтүдә соңга калмыйк. Biz barыбызда ел сайын
татар халқының башқаласы буларак кабул ителгән Казан шәһәрендә үтә торган милли тормыш һәм дин форумына милләтебезнең киләчәген, ислам уммәтенең үсешен кайгырту мәсьәләләрен киңәшергә диеп бергәләшеп җыелабыз. Әлеге туплантыны башкарып, татар дин әһелләрен очраштыру, фикер алмашыну, оешкан рәвештә бу җыелышлар уссын дип Татарстан хөкүмәтенә һәм дә бөтен дөнья татар конгрессына оештыруыгыз өчен олы рәхмәтебез һәм ихтирамыбызны белдерәм. Бүгенге көндә фикеребез, чын барлыкны күзаллавыбыз киләчәккә юнәлгән. Татар милләтенең киләчәге, гомум кешелек майданында аның урыны нинди булыр? Бу турыда уйлаганда шуны истә тотыйк. Татарны милләт буларак дөньяга танытучылар арасында күпчелеге фикер ияләре, гыйлем ияләре, мәгърифәтчеләр, әдипләр булды. Үзенең киләчәгендә безнең милләтебез гыйлем мәгърифәт белән тыгыз бәйләп карарга тиеш. Мәҗлесебезне 6-нчы мәҗлесебезне 6-нчы ел алхамдулилlah. Ләкин башлавыбызга 26 ел булды. 89-нчы елда 28 елдан килгән кунакларыбыз белән изге булган шөкер җыенын башлап җибәргән идек. Бүгенге көнебездә менә шушы дәрәҗәсенә Аллаһка шөкер аның алдыннан имамлар форумларында үткәрүләр белән Аллаһ Раббул Изза сыйлады. Кайчан гына әле Татарстанда да хәтта шәһәре Булгарның булган илендә дә бу изге шөкер бу җыена җыелышуларыбызны бидгат дип йөрүчеләр әс түгел иде. Бүген бөтенебез бергә. Үзебез генә түгел, менә бу мәҗлесне оештыруда иң беренче бөтен дөнья татар конгрессы, Татарстан Республикасы президентының дини берләшмәләр белән үзара хезмәттәшлек идарәсе йөкнең иң авыр ягын үзләренә алып безне монда җыя. Аллаһның рәхмәтләре төштен. Бүтән дәүләт эшен алып баруда, милләт эшен алып баруда олы хезмәтләрне тагын бу вазифаны да кабул иттеләр. Bütün devlet, Tataristan'da kagana tügül, ulu devletimiz Rusya'da da. Prezidentimiz özü. Üzek Dini Nazaratının 225 yıllığını ötkergen vakitinde da sizin tavuşuğuz ildegine tügül, bütün dünyada da iştilirge tiyişli. Ulu mirasığız var. Şunlarga da tayanığız. İlimde, tecrübede üstün buluguz. Digen kengeşlerin isibizge düşürdü. Bu meclislerimizde de bir gece yılışıp Belüşke kirgen mullalarına şekilli getirip tügül, bundan çıkkandan sonra ikinci meclisimizge kadar birden bulup, birbirimizni көрген vakitte kırığa karab tügül, selam berişip, işimizni de birge alıp barularını Allah Rabbul İzze nasip eyleseydi. Milli Turmuş һәм Din 6-нчы Бөтен Россия форум үзенең эшен изге Болгар җирендә төгәлләде. Җыенны рәсми ачу тантанасы алдыннан Россия мөселманнарының социаль доктринасына кул куелды. Россия мөселманнары өчен әлеге рәсми документ илнең барлык мөселманнары ихтыяҗларын тәкъдим итүнең үтемле чарасы булачак. Инде иң мөһиме берләшеп Үзебез инде дини рухыбызны күтәреп, шушы нигездә эш итәргә тиешбез. Шуның аркасында исәнлек, иминлек дөньябызда тынычлык булачак. Шулай булсын, Ходаем. Рәхмәт барыгызга да, исәнлек, саулык, иминлек.